Яшьләреннән сыйпа биркәләдең, шатлык нуры сибә йөзеңдә. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Айлы кичтә узак йөрдек икән, сандугачлар сайрап уянды. Каяда бездән көнләшкәндәй итеп, болытларга кереп югалды. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Мәхәббәтем бул син гомерлеккә, бәхетем син назым диярмен. Гомеремнең соңгы киченәчә яратырмын, сине сөярмен. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Сине ничек яратканны үзең генә беләсең, сиңа һәр чак бәхет кенә килә, минем телисең. Сиңа һәр чак бәхет кенә